Хайлы кеш дуслар, TMTV каналының популяр, актуаль, яңалыкларга бай булган шоу-біз тапшыруында сезне сәламлыйм мин, Ләйсән Гимаева. Барлык эшләрегезне читкә куеп торыгыз да, киләсе сәгатькә шоу-бизнес дөньясына чумыгыз. Алда сезне бик кызыклы яңалыклар көтә. Башлап җибәрәбез. 30 декабрьдә Татарстанның халык артисты Салават Фәтхетдинов икенче кызы Алинаны кияүгә бирде. Никах мәҗлесе Казанның Мәрҗани мәчетендә узган. Яшьләрне котлап татар эстрадасының күп кенә артистлары чыгыш ясаган. Аларның фотолары әкренләп интернет шелтәрендә пәйда була башлады. Зөфия һәм Җавит Шакировлар исә артистлар арасында мәҗлескә чакырылган бердән-бер кунак булган. Шулай ук күптән түгел 10 гыйнварда татар эстрадасының мэтры Салават туган көнен билгеләп үтте. Гадәттәгечә, бу вакыйгага багышланган бәйрәм тамаша филармония концертлар залында узды. Без Салаватны чын күңелдән узган бәйрәм белән кайнар тәбриклибез. Ağaçlardan başka orman bulamaz. Sular sipsen yaran nigir sulamaz. Güngeline hoş gelmegen talığa basıp sayrar işin kış konumaz. Mina yakın sina düşman bulamaz. Sina düşmanı mina dost bulamaz. İki yaradan başka yılga bulamaz. Can sevmegen kişi par bulamaz. Mina yakın sina düşman bulamaz. Sina düşmanı mina dost bulamaz. İki yaradan başka yılga bulamaz. Can sevmegen kişi par bulamaz. Җырчы, Татар җыры фестиваленең лауреаты Ринас Әхмәтов икенче тапкыр әти булды. Бала табу йортында Ринас улы кызы белән видео төшереп, аны Instagram шелтәренә салды. Шул ук видеода икенче кызына Амелия дип исем кушачаклар икәнен белдерде. Безнең команда җырчының гаиләсенә бәхет, шатлык, сабыйга исән-сау булып үсүен тели. Min yaratam seni, tормыш. Bu dünyanı ingler için. Tangısız can birgen için. Şu canımı yürütürgen, selametten birgen için. Tangısız can birgen için. Şu canımı yürütürgen, selametten birgen için. Дуслар, мин сезгә шатлыклы хәбәр җиткерәм. 2 апрельдә Пирамида концертлар залында 1-нче Татар музыкаль телевизион премиясының бүләкләү тантанасы узачак. Бу премиядә TMTV каналының рейтинглары буенча иң популяр, талантлы, кабатланмас җырчылар чыгыш ясаячак һәм алтын, көмеш гравировкалы бәллүр статуэтка белән бүләкләнәчәкләр. Татар эстрадасында мондый масштаблы телевизион шоу әле булганы юк. Син бу вакыйганы үз күзләрең белән күрергә тиеш. Билетлар кассир, билети, концерт.ру сайтларында сатып алырга мөмкин булачак. Белешмәләр өчен телефон 297 43 77. Хатын-кызлар бу дөньяда барлык эшләрне үзләре башкарып чыга алалар. Алар өчен шикләр юк. Мәсәлән, күптән түгел Илсия Бәдретдинова 3 бүлмәле фатир сатып алган. Ремонт эшләрендә башыннан ахырына кадәр үзе башкарган. Квартираның бер бүлмәсен ул бик оригиналь ясап чыккан. Түбәсе кап-кара, стеналары кызыл, ә мебель ак төстә. Сүз уңайыннан әйтеп үтәм. Тазарырга теләгән Илсия 3 кило җыйган. Һәм ул моңарда гына туктап калырга теләми. Урамларга кар күртеләре салган. Салкын өйдә ялгыз бер авыр уйга калган. Җилләр тәрәзәгә кабып еламагыз. Күңелдәге яраларны тагын кузгатмагыз.
30 гыйнварда Уникста балалы солянка концерты узачак. Быелгы тамаша узган елларда зур кызыксыну уяткан артистлар белән бер рәттән, әле моңа кадәр катнашмаган җырчылар чыгыш ясаячак. Яңа йөзләрдән Татарстанның халык артисты Римма Ибраһимова һәм аның кызы Ләйсән Таишева, Татарстанның халык артисты Хәмдүнә Тимергалиева һәм аның туганы Илһам Шәрифне күреп булачак. Балалы солянка концертында шулай ук Татарстанның халык артистлары Хәния Фәрхи, Рөстәм Закиров, Әсхат Хисмәт, Татарстанның ат казанган артистлары Зөләйлә Төркеме, Илсаф, Ринат Балиев, Алсу һәм Азат Фазлыевлар, Голос дети проектында финалга чыккан Сәйдә Мөхәммәтҗанова, Фирдус Тимаев, Дилә Нигъмәтуллина, Илназ Бах, Ринас Әхмәтов, Иркә Илгәрәй, Илдар Әхмәтов чыгыш ясар дип көтелә. Билетларны кассир, билетти, концерт.ру сайтларында сатып алырга мөмкин була. Белешмәләр өчен телефон 297 43 77. Yazlar kile, yazlar kite, sular ağa, aylar ağa, günler ağa, sular ağa. Aylarının da, yıllarının da, sularının da, ağışından izler, kala izler, kala. Sine ömür ağışların Seni benim sağışların Sine benim şadlık ilim Yuvardu dağışların Sine benim sağışlarım. Күп кенә артистлар яңа ел кичендә эшлиләр, корпоративларда чыгыш ясыйлар, ләкин Индива андыйлардан түгел. 2016 елны ул гаилә белән каршы алган. Узган елларда бик күп эшләргә туры килде. Шул җиткәндер күрәсең. Хәзер яңа ел төнендә эшләүдән баш тартырга тырышам. Акчага кызыкмыйм. Хәзерге вакытта минем өчен гаилә мөһимрәк дип белдерде Индива. Шулай ук безгә үткән яңа елларның берсен лифтта каршы алганын сөйләде. Яңа елга санаулы минутлар калып бара. Ә мин ашыга-ашыга лифтка чабып кирдем һәм лифтта менеп барганда сәгать уклары суга башлады. Бу вакытта мин үземне ялгыз итеп хис иттем дип уртаклашты җырчы. Яңа елны ничек каршы аласың, шулай ук үтәчәк диләр. Куанычка Индиваның елы киресенчә кызыклы вакыйгаларга бай булган һәм ул үзен бер дә ялгыз итеп хис итмәгән. Бәлки гел булып, хуш исле гел булып, үсәрмен мин. Бәхеткә төреп, җылы сулар сибеп үскәр мине. Күбәләк булып, кулларыңа кунып уйнармын мин. Син генә зәһәр миңа тимә, канатларың каерылып кинә. Сөю җепләре, хыялым өтемә үргән. Серләремне беләп, тылсымлы чишмә. Янына килеп, аңа күз яшьләремне түгәм. Җепләре сүттеләр, җепләре сүттеләр, җепләре сүттеләр. Яңа ел бәйрәмнәрендә кемдер чана шуса, кемдер гаилә белән салат тураса, ә кемдер бәйрәм корпоративларында акча эшләгән. Артистлар үзләренең чыгышлары өчен ничә сум акча сорыйлар, сезнең өчен кыскача күзәтмә. Реальное время сайтындагы мәгълүматлар буенча, беренче урынны татар эстрадасының мэтры Салават Фәтхетдинов яулый. Ул бер корпоратив өчен 400 мең сумнан алып акча сорый. Икенче урында Айдар Галимов. Артист командасы белән чыгыш ясавына икеләтә кимрәк ала 200 мең сум. Көчле эшлекне Хәния Фәрхи тәмамлый. Эстрадабызның примадоннасы командасы белән тулы концерт программасы өчен 150 мең сум сораячак. 4нче урында Гүзәл Уразова һәм Илдар Хакимов 120 мең сум. Шушы бәягә җырчылар 20 җыр башкарачаклар. Ришат Төхфәтуллинның 8 җырлык чыгышы тамашачыга 100 меңгә басачак. Фирдус Тимаев 80-100 мең сумга чыгыш ясарга ризалык бирәчәк. 7нче урында Илназ Минвалиев. Аның бәйрәмгә килүе 70 мең сумга төшә. Бу бәягә Илназ үзе белән алып баручыларны, биючеләрне, яшь башкаручыларны һәм аппаратуралы диджейны алып киләчәк. Артур Маратның 8-9 җыры 55 мең сум белән бәяләнә.
9-нчы урында топ клип тапшыруның резидентлары Фәридә Алсу. 9 җыр башкарган өчен гүзәл ханымнар 50 000 сум таләп итәчәкләр. Ә менә безнең музыкаль биеклек тапшыруның алып баручысы Ранил Нуриев үзенең чыгышын 40 000 сумга бәяли. Әлеге суммага күпме кеше аларны үз бәйрәмнәренә чакырган һәм артистлар бу елларда ничә корпоративта эшләгәннәрен без билгеле әйтә алмыйбыз. Һәм бу безгә кирәкми дә. Кеше акчасын санамыйк. Безнең команда бу атнада Илдар Әхмәтов белән очрашты һәм кызыклы урында аның белән әңгәмә корды. Бу очрашудан репортаж сезнең өчен. Сәлам дуслар. Без бүген сезнең белән бик кызык урында. Кая икәнен беләсегез килсә, алдагы минутларда сез аны белерсез. Бездә бүген кунакта Татар җыры фестивале лауреаты, популяр артист, 9 алтын барсыны иясе Илдар Әхмәтов. Сәлам Илдар. Сәлам, исәннәрмесез? Ничек синең кайфләрең? Әйбәт, вообще әйбәт. Ярый әле чакыргансыз. Әйбәт чагында чакырдыгыз. Кәефләр шәп чагында. Яңа еллар ничек башланып китте? Яңа еллар Аллага шөкер әйбәт кенә башланып китте. Шул кыш бабайлар турында димәсәң, бик күп кыш бабайлар килде, кирип чыктылар, безнең дә балаларыбызны котлап, шул балаларны котлаган кыш бабайларга карап, үзем дә кыш бабайларга ышана башладым хәзер. Хәзер нәрсәләр белән янасың, нинди эшләр башкарасың иҗатыңа килгәндә? Яңа җырлар әзрәк туплыйбыз инде яңадан, яңа халыкка инде әзрәк ошый торганнары да бар, салмаклары да бар, тизләре дә бар. Төрлечә эшлибез инде, ләкин дә теге бүтән эшләрне ташлап иҗатка дигән әйбер ничектер хәзерге менә әллә яшь шундый, әллә шундый вакыт теге тулысынча иҗатка шумган юк. Сине әле тагын кытларга була, әйтеп узганым инде 9-нчы алтын барсыңны алдың. Кытлыйбыз сине 9. Бу бит инде шактый. Әле 10-нчысына да алырга теләгең бармы 10-нчысында? Чынлап та мин 10-нчысына хәтле тырышам да, 10-нчысын алгач Алла бирсә, тырышачакмын мин аңа, бәлки ул 2-3 елдан соң булыр. Шунсын алгач инде туктармын. Алтын барсыны алыр өчен яшьләргә нинди киңәш бирер идең? Һәрвакыт теге масайып йөрмәсеннәр, йолдызлык шире алмасыннар дип әйтер идем. Һәм инде тырышып эшләсеннәр, әлбәттә инде бу сәнгать өлкәсендә. Инде ул тырышып эшләү дигән әйбер, менә бу сәнгать җыр бит инде безнең күпчелек. Шушы җырларның аранжировкаларын, сүзләрен җиренә җиткереп эшләргә һәм инде кабаттан-кабат тыңлап, сүзләрен һәм инде көйләрен дөрес итеп башкарсыннар иде. Беләбез, син безнең консерватория битергән артист җырчы. Нинди факультет, кайларда укыдың, ничә ел укыдың, инде күпме еллар узды синең студент вакытыңнан? Мин 2010 елда бетердем Казан дәүләт консерваториясын, вокаль бүлеген. Укыдым инде мин үземнең Туманский Эдуард Моисеевич дигән укучыда. 2010 елда бетергән идем инде, кыскача әйткәндә, Казан дәүләт консерваториясын. Татар эстрадасында бит инде төрле артистлар бар, үз эшчән артистлар да бар. Менә аларга ничек карыйсың син? Салават таби әйтә бит әле, татарның бүтүнесе дә җырлый инде, аның барысы да җырлый дип әйтә инде ул. Шундый сүзе бар. Мин аны башта теге нишлә болай әйтәм икән бу дип йөридерим. Хәзер үзең дә теге күрә тора, бара яши тора, казыцы аңлыйсың икән, шундый икән безнең халык. Илдар, шоу безнең бер тапшырында син әйткән Кыш бабайга ышанам дип, һәм инде бер елны антирадар сораган идең, ул сиңа ул антирадарны бүләк итте. Берсендә син загородный шәһәр кырыенда өй сораган идең үзеңә. Менә ул инде сиңа Кыш бабай бүләк иттеме соң инде? Бу әйберләрне бүләк иттеләр, Аллага шөкер. Теге өйле дә булдык. Мин канәгать, Кыш бабай минем теләкләрне үтәде. Быел Кыш бабайдан нәрсә сорадың соң? Мин 2нче елга сорармын дип уйлыйм, чөнки быел сорар әйберем булмады, Кыш бабайны ял иттерәбез быел. Менә тормыш иптәшең Ландыш инде синең нинди өлкәдә хезмәт куя эшләй? Балалар бакчасында эшлидер, сәрхәтип буларак. Ләкин инде хәзерге вакытта вакытлыча гына эшсез өйдә генә әле. Артист кешенең тормышы шундый инде. Концертларны кич белән куя, фанатлары да күп. Гадәттә инде тормыш иптәше көнләшергә тотына һәм инде сиңа шундый сорау туды. Ландыш көнләшмиме? Ансын инде ул үзе генә беләдер, миңа әллә ни җиткергәне юк. Ләкин инде мин аның шул теге кияүгә чыкканчы, шул йөргән вакытта мин аны үзем белән теге концертларга алгаладым.
артист тормышының ничек икәнен күрсәтергә, сәхнә артларын күрсәтеп, нинди безнең аралашу. Шул вакытта мин аны кертәдерим дә утыртып торадырым шулай теге гримеркаларга инде. Гомумән әйткәндә мин аңа бер 3 тапкыр күрсәттем артист тормышын. Кайсы бер артистлар әйтәләр инде, бу җырлап кына акча эшләп булмый, гаиләне туйындырып булмый. Бизнесың бармы, кыскасы? Бизнеслар юк. Минем алай бизнес нитәргә бик зур терәк кирәк аңа. Шуңа күрә минем хәзерге вакытта андый терәгем юк дип әйтәләм. Ләкин мин аңа теге омтылып яшим хәзерге вакытта. Шуңа күрә менә хәзер иҗатта әзрәк сүнеп киткәндер дип уйлыйм. Чөнки хәзер уйлар нәрсәгә барып тотынып, нәрсә эшләргә иде микән, нәрсә эшләнмәгән микән бу дөньяда дип уйлап йөрү. Бәлки үзеңнең теге башка профессия үзләштерәсеңдер, андый мисаллар юкмы синдә? Автомобиль хуҗалыгы буенча бетергән дипломым бар минем. Шул техникада казынырга бик яратам инде мин. Һәм инде шул тракторлар ремонтларга менә җәй буе әти белән трактор кайызыбыз без. Теге ачуланыша трактор ремонтлыйбыз. Хәзер инде миндә улгайгач минем үз күзлегем, әтинең инде олылар күзлеге. Шуңа күрә талашып, сугышып та алабыз шул ремонтлар вакытында. Шул минем техникага җенем инде минем. Кышлар китә, төяп буранын карын. Нишәнче кышыны озатам, нишәү калгандыр тагын. Кышта язда бер артлы, тыралар шулай үтеп. Кышлар язлар әллә нишә, гомер генә бер төк. Кышта язда бер артлы, тыралар шулай үтеп. Кышлар язлар әллә нишә, гомер генә бер төк. Үзеңнең сольный концертларыңны, программаларны куйганың бармы? Казан филармония концертлар залында бер тапкыр куйдым үземнең сольный, шәхсән үземнең концертымны. Шаллыда куйган идем. Аннары инде Ижау шәһәрендә куйдым, Минзәлә шәһәрендә куйдым. Шуннан соң күп авылларда йөреп кайттым мин үземнең ниләр белән, шул сольный концертларым белән инде. Хәзерге вакытта планнар бар инде, һәр вакыт бар. Менә эшләргә дигән ни бар. Әмма ләкин миңа шунысы бар, ни бер тәргеш кирәк миңа. Нишләп утырасың син? Әйдәле, менә шундый теге ни кирәк. Юлка алып чыгып китә торган момент кирәк менә миңа. Бәлки менә шушы бүлмәдә утырып, синең белән сөйләшеп, һәм инде менә нәрсәләрдер эшләгәч, алдагы ниләрдә әле күрерсез, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз. Шуннан соң бәлки әле сольный программаларыбызда да эшли башларбыз. Минем гел теге уйларым икенче төрле була башлар. Алайса инде хәзер тамашачылар безнең танышып китерләр, кая икәнебезне белерләр. Киттек алайса, әзерләнәбез. Илдар, хәзер менә монда сине нәрсә борчый һәм инде нәрсә сиңа ошамый, менә шуның турында язып китерсең әле безгә. Достар, ниһаять инде сиребезне ачырга момент килеп җитте. Без бүген Илдар Әхмәтов белән трэш комнатада. Трэш комната ул безнең стресстан арынуның бер усулы. Илдар хәзер бөтен әйберне ватачак. Мин моннан чыгып китәчәкмен. Үземнең каскамны киям дә. Илдар, давай, пока. Давай, пока, исәнлектә. Всё, мин башлыйм. Кувалдыңны әзрәк кырыгарак алып тор. Әзрәк кенә шикләндерәсең.
Ничек эмоциялар? Әйбәт әйберкәм, мен ашамағаным. Үземдә теге авылда утын жару кебек кенә булыр дигәнем. Ләкин моның эффекты күбрәк. Илләр карап торам да сиңа монда ошап китте. Хәзер инде теге әңгәмәне дәвам итсәк буладыр инде. Тыныч эмоциялар белән. Тынычландым хәзер гел теге. Әллә нинди душевный спокойствие, хәр күңел тынычлык алдым үземә. Ә менә гадәти тормышта стресстан ничек арынасың син? Гадәти тормышта стресстан арыныр өчен эш эшләргә кирәктер дип уйлыйм. Мин физик эш, балчык ташу, бакча казу, утын яру һәм башкалар. Син физик эштесең һаман теге авылда тормыйсың үзең. Авылда ничә ел яшәдең менә? Авылда ничә яшь булдым? 9нчы класстан чыгып киткәнем, шул яшькә кадәр тордым. Маллар карау, маллар асрады. Хәзер дә әтияне әле минем авылда мал асрый. Һәм инде мин аларга кайтып булышам. Җәй көннәрендә әйткәнемчә инде. Һәм инде булышырга тырышам. Һәм инде бу минем иң изге бурычларымның берсе дип уйлыйм. Артист булып күтәрелеп киткән вакытта, әлбәттә инде матди яктан да ярдәм итәргә кирәк. Сиңа алар ярдәм иттеме, яисә инде үзең бөтен нәрсәне булдырдыңмы? Яисә чит кеше үзеңә ярдәм иттеме? Юк, менә мин ни бирер идем, киңәш бирер идем, теге яшьләргә киңәш нинди бирер идем дигәнем бит. Менә бу Барс Media компаниясе менә шулай теге авылдагы кешеләрдән акчасыз, нисез менә теге чыгып киткән авылдан менә шундый теге чыгып китеп, югалып калмасынга яшьләр, эчкечелеккә бирелмәсеннәр дип, менә шундый алар бик әйбәт теге поддержка ясыйлар. Һәм инде бөтенегезгә дә теге киңәш итеп әйтер идем яшьләргә менә шу нигә әгәр керәсәгез, менә керергә тырышып, шулай ләгеп китәрсәгез, ләгеп китеп эшләгез дип киңәш бирәм тагын бер. Шуңа күрә мин бик зур рәхмәтле шушы Барс Records компаниясенә иң беренче аңлаганнары өчен, минем гадилегемне аңлаганнары өчен, теге җырларымны, сәнгатемне аңлаганнары өчен иң беренче чиратта мин шуларга рәхмәтлемен. Илдар, синең инде барлыгы 8 яисә 7 клибың бар. Соңгыларында инде берсе аның сиңа илтмәгән юл дип атала, икенчесе Буран дулый. Менә Буран дулыйга килеп соравым бар сиңа, кайсы вакытта төшердегез менә шул Буранлы клипны? Без моны май айларында, май ахырларында төшердек. Дулый буран дигән җырга клип. Аны инде мин аны күп концертларымда да сөйләгәнем бар. Күп этажлы йортның, гостиницаның, кунакхананың өстенә мендек тә иң соңгы этажында, түбәсендә дип әйтәсем килә инде. Шунда кар яудырып, шундый клип төшергән идек. Ләкин ул бик матур, экранда чынкыш кебек күренә. Кар бит инде чын түгел, яисә инде теге салкын якларны алып кайттырдыңмы әллә? Алып кайттырмадык инде. Аның хәзер әллә нинди спецэффект дигән әйберләр бар икән хәзерге заманда, мин аны белмидерим. Нәрсәдән ясалганын да анысы инде сер булып калсын, үземдә теге Син дә белмисең? Үзем белмим, ләкин күрдем нәрсә икәнен чамалап кына беләм. Язлар белән мин кайтырмын дидең, язлар көтә. Хәзер күңелем язны эзләп, урамнарга чыктым, кышкы бураннарга күмелдем. Ак бураннарга уралып, язларны көтеп торам. Язлар килергә уйламый, дулый буран. Ак бураннарга уралып, язларны көтеп торам. Язлар килергә уйламый, дулый буран. Яраткан тамашачыларыбыз белән саубуллашырга да вакыт килеп җитте. Аларга бер-ике сүз теләк әйтерсең һәм саубуллашырбыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, TMTV каналын яратып караучылар дип әйтәсем килә. Безнең телевидениене карагыз, безне карагыз, артистларны хөрмәтлегез, концертларга җирегез. Нәрсә дип әйтим инде. Алдагы көндә дә әлбәттә ансын соңрак, алдагы көндә дә гел бергә булыйк. Бер-беребезне югалтмыйк, сез дә безне югалтмагыз, без дә сезне югалтмабыз. Сезнең яннарыгызга килеп йөребез, Алла бирсә концертлар белән. Шуңа күрә сезгә саулык, сәламәтлек, бергә яшәргә, бергә эшләргә ясын алдагы көндә дә. Рәхмәт барыгызга да. Пока.
Бүгенгә шулар. Барлык яңалыкларны безнең ВКонтакте официаль төркемебездә һәм Instagram аккаунтында күзәтеп барыгыз. Ә мин Ләйсән Гимаева сезгә уңышлар теләп, сау буллашам.